Исәннәрмез, хайырлы җәмәгать. Саламатсыз ба, хөрмәтле казак бауырларымыз. Менә Вазыйх абый Татарстанда 85 яшьтән чыкты. 86. Айе, менә даже Бuna bizda KAMAZda ishlagan liteyni zavodda dey. Горячий цех bu narsa, вредный цех tashladi. Kuznets bo'lib chiqadi. Kaskachada, Sanik, Tozan, May. Shunda necha yil? 70 yoshga qadar ishlagan. Aslidan da ishlab xalos kelgan. Deganda qizlarga baylangach, quvib chiqarganlar dey. Qizga baylamagan ul dey. Kamada kishini ko'rsatgan dey. Shu kishi ko'rdi, haqida silim degan yoshlar bilan maqtana qo'ysa vaqtda ulkanroq kishini ko'rsa, mana men yosh kishili asil qartaygansың deb, birda o'ylamay ana ziyoratga barsinda masalan, shunda anda ko'pmi yoshlar yota. O'ylay, mana men yosh bo'lgach, men ulkan yoshga endi bulay biroz endi qirin nechikdir endi qarasam da bularga 8 kuznesi yoshi qartib o'lib bitdilar mana. Meni varsam katanlar kıçaklarga attılar. Senin atını bomba da almadı. Litini de almayı. Sen tamam kelesin katanlar kıçak desin de. Ayye. Bir de apa de anarga kevaş gaz kilgan de. Şundan sonra bir gün uzgaç da tün indi dursun etse. Yok senden tigale narsa urşa nasletsu tatarça narsa sen iyinde kaldıramıyorsun. Meni de aşırıp menden kubrak yaşaysın kendi korkup de ayrışkan. Şu hak mı? İyi hak. Hak sizde. Hak. Менә шул яшьләр хакында сөйли. Алар хәзер тәмәке тарты, арак эчә, үзләрен тигел татарлыгын югалтып баралар алар. Мен әйтәм, мин фикер буенча мәсәлән, алар бүтән милләтләр сокланып, көнләшеп, хатта карарга тиеш менә безнең татар егетләренә, кызларына. Алар кызганычка каршы менә бүтәнләрдән аерыласыбыз килми дип, шулар белән бер төрле буласыбыз килә дип, тәмәкене тарталар, арак эчәләр. Sen ne diyorsun bu hakta? Şu demek tartunu men onun tartunu faydası yok indi. Üçünün bir aytalmıyım men üçünü. Потому что benim yazmayı. Men spirte içtim tekniskini türlü. Vaqtında avul bit ol yaşagında işede sudan ülkanaya başlaş taşlı almay. Taşlı neçedanı. Taşlı almayım degan kişiga şanmıyım. Minda bir başkırtmalayı gül kompüterda kitaplar çıkaradır. Tәмәкес ташлый алмый, берсәң 2 пачкада көнне тартып ташлый. Ташла дисәм, ул еллардай булып, мен ташлый алмыйм ди. Все бетте ди. Бүтән нәрсә үзеңнең җаларыңда. Кешенең үз башында. Желание бер, әйе. Тартасың килсә тартасың. Ихтияҗ ди нәрсә. Сила воли дип тагыл кайсы вакытта җитми. Әле 13 елны мен 1913 елда чыккан газет «Русское слово», анда берсе язган бер язучы «Наша воля гнилая нитка» дигән. Ширек еп дигән безнең менә шу воля татарча ничек була әле ул? Воля менә үзеңне тотасың кулда мәсәлән. Ирек ул свобода. Ирекле тотасың. Ихтияр менә шулай өйрәнәбез инде Алла бирсә татар телен әкрен-әкрен. Ихтияр менә шу ихтияр нинди кешенең ул кайсы вакытта ташлый, кайсы вакытта ташлый алмый. Аны тәмәкене узатып куя теге якка. Хатта докторлар инде әйтә миңа, мен интервью алганым шушында бер больниста. Мен әйтәм, ширди башлагач ташларга кирәктер, бәлки тәмәкен юк ди, анда уже соң инде ташларга ди. Чөнки организм көйләнеп беткән, шунардан ярдәм генә кирип тора икән ди. Ширләнмәгән чакта ташларга кирәк ди. Çirlegende indi ana şul türlü ana teknik spirtler içip ana yazvaneli içti ben yazvaneli даже. Sen teknik spirt bilen yazvaneli içtin что ли? Bigrak sayır kişisin. Bigrak sen. Şöyle bir yazgram söylerler. No, bile bakiler miler işe bırakma. Bizdə bir vaxtda сөйләгәнем, әтинең оныгы Қазақстаннан килде дә, хәзер инде ул Казак хатынын алып кияүгә, кызын, баллары бар, инде кызлары
Ул вакытта бала чакта безне әтидән сорый, бабай ди, аракы эчкән кеше яхшы буламы ул ди. Мин уйладым инде хәр безне әтигел тыйып торгач, юк ул яман шундый эш эчмәгез дип әйтәсем, юк, әти әйтә, эчкән кеше яхшы була ди. Менә ди син барасың бер нәрсә сорарга ди, я огородта, я кайда ди. Эчмәгән кеше булса, ул сиңа бирми ди. Эчкән кешегә бер шиша бирсәң ди, бөтен нәрсәне ала бир. Мин шундый юмарт була эчкән кеше дип шаяртып әйтте ул менә. Шулай инде, дөрестә инде. Ул бит инде тракторга барасың эзләргә. Яртың бармы? Сездә дә Татарстанда шулай булдымы? Авылларда инде шулай. Йорттан авызны чыгарасың, килде трактор кирәк, утынга барга кирәк, трактор сырыйсың. Яртың бармы? Сырый ул. Әйе, бездә дә менә Оренбург өлкәсендә, Казакстан шигендә. Бүтән җирдә шул инде. Шулай микән? Как же ты Казакстанда шулдыр инде ул. Куяда бердер инде ул. Сине менә бушлыгына барасың, менә таксига утырасың, акча түлисең ди. Әйе. Бу бит инде как шул син бит аны пользует итәсең тракторны. Менә вакытын аласың, ул бит сиңа утынга бара. Может, көне буе бер рейс алып кайтырга. Мин үзем дә утын ташыган малай. Лесовозда эшләгән, зиспәтләрдә эшләдем мин. Ул бит инде зиспәттә мин сәләмә бер зиспәтне җыеп, лесовоз ясадым. Бер елда идә салдым мин шуның белән. Син менә көрәш белән ничә ел шөгыльләндең? Мин бала чактан инде без, бала чактан. Бала чактан 70-ка хәтле. Авылда күпме шул? Кайсы авылдан син? Мин Төгәлбәйдән, Казанда да көрәштем мин. Нинди район? Василев. Әлки районы. Әлки районы. Егетләр, Әлки районына барса, кызларга бәйләнмәгез. Алар нәлел бабай чакта да кешеләре, кыдрәтләре бар аларның. Шуңа күрә елатып җибәрләр сездә. Казанда да көрәштең дә? Васильевда беренче булдым да, Казанга төштеләр мине, Казанда. Нинди? Район батырлары белән, 80-90-лар белән малай. Ул синдә нәселдәнме килә? Нәселдән киләме шундый сәләт? Әти, бабайың шундый булдымы? Юк, әти минем 4нче ел бу. Әйе. Ул әйтә, подряд менә 1921 кешене бәрәйем ди. Әйе. Атлы күтәргәч инде, атлы күтәрәм. Ну, теге елларны бит инде атларын иткән. Ну, таза инде, конечно, безнең кебек слабый түгел. Вазыйх абый менә, Ул бит инде, ниндә, концлагерларда булды, кайткач, ул 55нче елны кайтты, 42 китте, Сталинград сугышында прингәләк. Аннан соң 45нче елны кайтты. И аның хаты килде, Сибирдә 10 ел утырды, Штепелиндә булган өчен. Әйе. Аның Штепелиндә низашта ул аны алар бит менә Сталинград сугышында кайсы кулын аттырып кайткан, алар бит монда барда начальство. Әйе. Аларда сорыйлар, бу нинди семьядан? Алар әйтә, кайтар макзаны ул шунда үлсен, шунда ну кайтмасын. Потому что ул кайтса, булар кулларны атканнарны белә бит ул. Әйе. Шуның өчен аны кайтарга килмәгәннәр. Чтобы изләренә хужу булмасын ди. Алар бит. Ну аларны кайткач инде ул сразу шул председательләрне сорып калады инде. Хатыннарда издевательскәсез. Менә куркыныч кеше ераграк торым әле, синдә бит шул нәселдән. Юк, сорып кач бит инде. Тегеләр әйтә, утыртамыз сине. Теге утыртырсыз ди менә. Кая аттырганың, кая ипи куеп аттырганың әйтә хәзер кемне утыртырлар ди. Синеме мине ди. Син чыгышырга киләмәдең ди. Миңа предлагать иттең ди. Мин сиңа ди, әйдә, йөрәгеңне атам. Син ризамы дип әйттем, китте дә бүтән кешеләр аттырып китте ди. Аттырда кайтып киткәннәр алар. Алар я мәлик чукул менә. Берсе дә ун колга аттырмый, суңга ди. Ие. Шәргә кирәм ул. Ул якын атса кеше порохның изе дә кала хатта. Ну, ипи куя, рукайсы киеп. Әйе, шулай. Самострел дип шулмы? Самострел дип атыйлар. Әйе инде. Мин бит аларга әйтсәм, алар да шормыйлар. Әти бит инде. Зашта утырганын үтә, монда бит аны. Нинди семьядан син сорыйлар, монда син сөйткә бирәләр. Алар әйтә, настоящий кулак семьясы. Ул бит кайтмасын шунда үлсен ди. Менә ничек. Вазыйх абый хәзер менә кызлар егетнең акчасына карыйлар, гәүдәсенә дә карамый, йөзенә дә карамый, акча карый, нинди машинада йөри. Ул вакытта кызлар нәрсә карыйлар, нәрсәгә сокланадыр, нәрсә белән кызыксынадыр егетләрдә? Нәрсә дип инде ул? Гадәт әле бит ул, юк инде ул нәрсә дигән нәрсә, шахтер галысы бар инде авылда, бер шахтер галысы. Мин теләк тели торган идем.
Әтинем кайтар инде, безне ачка үтермә, без бош бала. Вот. Анда берсе шахтырга мин аларга барып кирдем дә инде. Теләк миңа әтине. Алхам тәбәрәк, Ясин мәбәрәк, Иман Нурипак, шул галуш безгә кирәк дип бардым да ябыштым мәйдән. Кичкә таламаслар. Галуш кирәк мәйдән. Галуш бер пәда. Безнең туган авылда сөйләмим инде, шунда бер крашн апа сөйләде. Егет ди ул минем киявым ди. Сөйләшеп тормадым, мине көчләп тотып алды да өйне алып китте да, все ди шулай, кая китәсең ди, менә шулай ди. Анда силум инде, анда силум алай инде ул вакытларда, безнең вакытларда бит инде. Яратамы, яратмыймы? Башка авылда нырлыйсың да кайтасың. Безнең авылда бит Татарстаннан күп кеше килгән, Целинага, шунасын килеп кызы кияугаларга кызлар эзләп киттеләр. Безнең авылдагы укытучы милләт Украина әйтәдер, теге хезмәт буенча, ягъни по труду әйтәдер. Сезнекеләре барады диде, караңгы сарайдагы сарыкны күзен йомып алган кебек шу кайталар ди. Мен әйтәм, анда авылда бит юнсезне киңәш итмиләр туганнар анда. Менә шушы ипле кыз, шән кыз дип әйтәләр. Менә сездә ми әйтәм, монда аракчы бузылып сез өйләнеп йөрисез. Ул бит менә минзәле яклары менә, монда сарман яклары бит, алар бит инде шундый грамотный халык. Алар менә өйләнергә раз тиз генә бабай кызларга барабыз. Монда ниләр инде, минзәләләр әйтә, сарманга кызларга барабыз. Баратны җигеп кер, чауып керә сарайга. Комытны ала, кертәлмәй. Кылагыңны катырма инде, кызларга барабыз ди, кычкыра. Караса ул үгез, үгез чига атырына, кызулар. Анна сен йөрисең анда, кадага керә. Куркалар һәммәсе. Куркалар якын килә күрмәгез миңа атысы. Минем ватан дигәрләр. Минем ватаным так. Аллаһ сакласын. Якын килә күрмәгез. Менә ешрак, урыс әйтә, заразительный смех ди. Хәзер инде шул зараздан куркып, маска кидегезме ата, смех заразительный у него. Маска кигез. Вот. Менә шулай килеп тор, мин сиңа тагы сорашырмын. Рәхмәт. Көлә дә торам, менә күрдегезме? Менә сез кайсы вакытта 20-25 яшьтә, 30 яшьтә дөньяга канагать булмыйча сүмрәйеп йөрисез. Ә кеше менә 90-га килә, көлеп йөри, шатланып, менә шуны үрнәк алыгыз менә. Бөтен татар кешеләреннән, абзыйлардан менә үрнәк алыгыз менә. Тормышта шундый мыкты булыгыз. Тамак тук, үсбетен, чыга күттән төтүндей. Безне Казагырса торгач, тамак ток, күләк кок дип без әйтәләр. Тамак ток, күләк, күлмәң күк имеш, яшел ягъни. Синең яшел түгел әле күлмәгең, син әллә инде бер төстә. Яшеллек ярмыны гетүләр. Яны кысылды. Теге. Давай, исән сау йөр, давай. Рәхмәт. Сәламәт. Хәерле гомерләр. Тормышлар әйбәт. Bütün kiyim falan var, все нормально. Yarıyalaysa. Менә. Ha? Келә туктады да. Монда полковник китте минем, Рафис. Келә чыкты. Кая килгән икән? Ул бит мине китерде дә. Әйтә нигә итмә, мин базар батчам. Урманда килгән менә. Мине күрде дә туктады. Менә дәрс әйтәсе килә. Кайсы вакытта егетләр bir kız bilan yürüyüş kile, бүтән егет килә дә кыйнап китә. Ул кая нитәргә кирәк? Менә килеп зарланса берәүгә, бер дусына, ул инде дөрес түгел. Менә Вазыйх абыйга бар зарланса, ул барбан кыйнап ташласа, теге көлкә була инде, бабай кыйнап киткән ул тегене дип. Минемчә менә бу Вазыйх абыйның акча таба торган җире бар. Кемне рәнҗитәләр кыйнап, шуны барып яклый ала ул. Так килде бу, интервью бирәс килә. Мин дә түләүле интервью булай мин. Никсең менә миңа пенсия бирмиләр. Минем двойной пенсия булырга тиеш. Атомщикның. Атомщик? Да. Нигә аны бирмиләр? Менә белмим, бер полковник. Әнә сугыш турында сөйләп киткән алар. Комиссия үтәргә ди, Ленинградка, Мәскәүгә, нарушный иртәләр инде. Азапландылар, бирмәделәр, тактылар.